Экология, табиғаттан файдалану агросәнәгать һәм азык-түлек сәясәте комитеты Татарстан Республикасы законнарының һәм дәүләт советы норматив хокукый актларының үтәлешен һәм башкарылышын 15ләп юнәлештә тикшереп тора. Алар арасында әйләнә-тирә мөхитне саклау, җитештерү һәм куллану калдыклары, азык-түлек сәясәте һәм башка юнәлешләр. Әлеге комитет рәисе урынбасары Таһир Галимҗан улы Һадиевны кайбер актуаль сорауларга ачыклык кертү өчен студиягә чакырдык. Таһир әфәнде, исәнмесез? Республиканың ашлык амбарларына 5 миллион 300 мең тонна ашлык кертелде. Республика икмәген булдыруга үзләреннән 200 мең тоннадан артык өлеш керткән районнар бар. Игенчелекнең нәтиҗәлелеген арттыруга, гомумән игенчелек культурасын күтәрү, уңыш булдыру процессы белән профессиональ эш итү тәэсире дип җитәкчелек тарафыннан да сызыкланды. Килешәсезме моның белән? Җитәкчеләр белән беренчедән килешергә кирәк. Аннан соң инде монда булай дип карарга кирәк бит. Уңыш төрле факторлардан тора инде ул. Бер генә фактордан тормый, бигрәк зур уңыш. Республикабызда менә зур куанычлы икмәк җыеп алдык. Халык бит әйтә, икмәк булса җыр була дип. Менә бу җырның нигезе, икмәкнең нигезе. Менә күп еллар дәврендә тотрыклы фәнни, гамәли, технологик алымнарны алып бару, орлыкчылыкны алып бару, фән белән бик менә тыгызлы эшләү. Һәм әйтергә кирәк, соңгы елларда безнең белгечләребезнең, механизаторларыбызның укыту мәсьәләсе ул бер буынга күтәрелде дип әйтәм мин. Бу ел менә хәзер инде безнең яңа министрыбыз белән эшлибез, бик энергичный, бу әйберләргә игътибарлы. Марат Азатович аның командасы белән яңа фәнни алымнар да күп керәләр. Әлбәттә, шул ук вакытны безнең инде менә хәзер мин танышымсын да әйтәм, соңгы елларда бюджет белән ярдәмдә улай берләрдә бик менә сизелә инде. Безнең бит инде ул бит инде каядыр 13-14 миллиард ярдәм кулы сузыла бит. Бу мәсьәләдә президентыбыз Рөстәм Нургалиевич һәр вакытта ул игътибарлы гына түгел, ихтирамлы бу әйберләрнең иченә керә. Һәм әлбәттә кешегә менә бундай заманда булганда авыр булыр иде. Нигә шушы безнең фермерларга гына җитәкчеләр генә булган чакта. Шуның өчен менә шушылар барысы да бергә миңа калса гаҗәп зур уңыш безнең кырларда үсте. Мин инде үзем дә күп еллар буе агроном булып та эшләгәнем бар, җитәкче булып та эшләгәнем бар. Мондый уңышны күргәнем юк иде. Менә шул хәтле аны инде уңышны мин шуннан гына бәялим. Әгәр дә урып җыйганнан соң камылга карыйсың, сап-сары, анда тышкан узырлыкта юк, шебен узырлыкта урын юк анда. Анда камыл. Һәм инде безнең менә хәзер инде районы белән бит 48-50 ситнер алдылар. Ул бит инде 16 ситнер 100 пут алсалар кешегә герой исемен бирәләр. Менә безнең игенчеләребез нинди зур биеклекне алдылар дип әйтәм мин. Ул бит инде әйтергә кирәк, без инде Идел федераль округында да беренче урында барабыз, һәм инде Россия Федерациясында да 5нче урын. Әлбәттә, безнең җир белән Краснодар җирен чагыштырып булмый. Воронеж җирен дә чагыштырып булмый. Ул җирләрдә 2-3 мәртәбә чыгымнар кимрәк, кояш күп, җир эшли, җир кара, аннан соң тирәнлеге метр яраманда кап-кара җир. Безнең бит инде шартларыбыз салкын менә җәй, озын кыш, менә әйтергә кирәк, һәм яңгыр булу мәсьәләләрдә һәр вакытта да Аллаһ Тәгаләдән насрыйбыз, яңгыр булсын, шулай дип аларны да әйтәбез. Шуның өчен миңа калса бу уңыш ихлас күңелдән бөтенебезне рухландыра. Алып бара торган сәясәт республикабызда, аннан соң җитәкчеләребез тарафыннан, мин шул ук вакытны әйтәм, дәүләт советы депутатлары һәр вакытта да бу мәсьәләгә бер вакытта да битараф булганнар юк. Безнең уза торган комитет утырышларында да, аннан соң каядыр инде без менә хәзер Азат Кыямшкынаев белән каядыр районнарга, төрле җирләргә чыгып барабыз. Ул чиракларда да без һәр вакытта да авыл хуҗалыгы проблемасы ул бөтенебез өчен дә кирәк. Һәм тагын бер ягы бар, бу безнең бүтән елларга караганда бит ел аерма булды. Менә мин һәр вакытта Кәбисә елын шуннан карыйм, 4 елга бер килсә дә күңелгә менә үтеп керә ул Кәбисә елы. Бер кирте булам шушылай итеп. Без бит эшләргә туры килде пандемия. Менә шуша коронавирус дип әйтәбез.
Бу мәсьәләләрдә бит ничек итеп син менә әйтә аласың механизаторга, белгечкә иңнән утырып кына шушыннан нитеп җитәкләп кара шушы мәсьәләләрне. Безнең бөтен механизаторларыбыз да, белгечләребез дә, җитәкчеләребез дә бу мәсьәләне ничектер саклык чараларында таптылар һәм алга куйган бөтен бурычларны алар җиренә җиткереп үтәделәр. Узган ел сез каты коммуналь калдыклар белән эш итү өлкәсендәге реформа кысаларында законнарны шул исәптән беренче чиратта контейнер мәйданчыклары урнаштыру һәм чүпне аралап җыю өлешендә тулыландырырга кирәк дип белдергән идегез. Бу проблема хәл ителдеме? Без аны эченә кереп кенә барабыз. Иң беренче үзебезгә үзгәртергә кирәк, фикерне үзгәртергә кирәк. Һәм инде кеше бизнеска да мөмкинлек табырга кирәк. Менә мондагы хәзер утилизацияга тәңгәл була торган шушы калдыкларны ничек итеп кешегә дә файдалы булсын. Бүгенге көндә бу тоташтан алып барылып торган шундый зур эш, Алла бирсә, миңа калса без беренче адымларны ясый башладык. Таһир әфәнде, бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Таһир Һадиев актуаль сорауларга җавап бирде.